10 ноябрь көнне полиция хезмәткәрләре үзләренең һөнәри бәйрәмнәрен билгеләп үтте. Халыкның тынычлыгын һәм иминлеген, җәмәгать куркынычсызлыгын саклау буенча үзләренә йөкләнгән бурычны намус белән үтәүче районыбызның эчке эшләр бүлеге хезмәткәрләре үз эшләренең осталары. Алар вакыт һәм юл, бәйрәм көннәре белән исәпләшмичә һәрвакыт халыкның иминлеге сагында торалар. Безнең тыңсыз хезмәтнең җимеше халыкның тынычлыгы. Дөньяда иң авыр, иң җаваплы эшләрнең берсе мәгъән полиция хезмәтедер. Ул намус, бурыч, үз-үзен аяп тормау кебек мәгънәләрне үз эченә ала. Кыю, фидакарь һәм гадел кешеләр генә эшли ала бирде. Кадерле хезмәттәшләр һәм ветераннар, намуслы һәм фидакарь хезмәтегез өчен зур рәхмәт. Ватаныбызга хезмәт итүдә алга таба да уңышлар китерсен, үзегезгә һәм якыннарыгызга ныклы сәламәтлек һәм иң изге теләкләремне җиткерәм. Әйе, тормыш алардан һәр көн тәвәккәллек, батырлык, зирәк акыл таләп итә. Кануннарны бозучылар белән көрәштә сынмас рух, үҗәтлек кебек сыйфатларга ия булганда гына үз эшеңне матур итеп башкарып буладыр ул. Үзләренең һөнәри һәм гражданлык бурычларын намуслы башкаручы һөнәр ияләре киләчәктә дә эшләрен тел-теш тидермәслек итеп алып барсыннар иде. Лилия Шәймиева, Вадим Миннебаев, Мөслим телевидениесе.